Эфирда яңалыклар чыгарылышы студияда Лилия Гатина алга таба коюп бир темалар турында кыскача. Sıraуларын бирдилер һәм тәкъдимнәр җиткерделәр. Махсус хәрби операциядә катнашучылар гүзәл удачаны белән аралашты. Күңел җылысы һәм изге теләкләр белән шул активистлары сугышчылар өчен окоп шәмнәре әзерләүне дәвам итә. Sıraуларын бирдилер, тәкъдимнәр җиткерделәр. Махсус хәрби операциядә катнашучылар Тукай районында яшәүчеләр Татарстанның ватанны саклаучылар фонды җитәкчесе белән очрашты. Гүзәл удачны СВО ветераннарын нинди ярдәмгә исәп тота алулары, фонд эшчәнлеге һәм башка күп нәрсәләр турында сөйләде. Тулырак калдагы материалда. Тукай районында яшәүче 2022 елның 5 августында хәрби хезмәткә контракт төзи. Сентябрь айында инде алгы сызыкта була. Үзен ул Бабель кушаматы ала. Тимер исемле батальонда хезмәт итә. 2023 елда яралана. Был ракетный обстрел. И все. Наше ПВД было разбито ракетами противника. И все. После этого я почти ничего не помню. Ну, ранение было, в основном это контузия. Органы тряхнуло немножко. Госпитальда дәваланудан соң, реабилитациядан соң Ират Тукай районына кайта. Бабель ватанны саклаучы фонды Татарстан филиалы җитәкчесе белән очрашуга килгән. Аның тәкъдиме бар. Там на передовой психологи достаточно. Это как бы там друзья рядом. Это уже они тебя понимают. А здесь даже среди близких могут не понимать, почему ты так себя ведешь, реагируешь. Поэтому вот, лично мой совет, это нужно, чтобы в нашем городе были военные психологи. Очрашуга хәрби хәрәкәтләрнең 4 ветераны килгән. Ватанны саклаучылар фондының Татарстан филиалы җитәкчесе гүзәл удачаны билгеләп үткәнчә, ул даими рәвештә республика шәһәр районнарына чыга. Мы сами выходим проактивно на наших ветеранов, сами задаем, нет ли у них каких-то проблем. Нам все-таки понимать, что это мужчины. Да, мужчины в принципе не склонны жаловаться, они склонны к тому, чтобы самостоятельно в большинстве своем решать свои вопросы и проблемы, и не всегда до нас доходят. Поэтому этот заявленный изначально озвученный президентом нашей страны проактивный формат работы фонда, что нас несколько отличает, наверное, от других государственных структур. Моннан тыш республиканың һәр шәһәрендә һәм районында социаль координаторлар бар. Работаю с членами семьи погибших и ветеранами боевых действий, уволенных с военной службы. Взаимодействую с руководством районного муниципалитета, с органами власти, решаем вопросы на местах. Бу хәрби хәрәкәтләр ветераннары СВОда катнашучыларның мәнфәгатьләрен һәм хокукларын яклау өчен кирәк. Шуңа күрә дә мондый очрашулар даими үткәрелә. Тукай районыннан соң Ватанны саклаучылар фондының Татарстан филиалы җитәкчесе Менделеевска барачак. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Күңел җылысы һәм изге теләкләр белән шул активистлары сугышчылар өчен окоп шәмнәре әзерләүне дәвам итә. Күптән түгел алар шәмнәрне нарат күркәсе һәм балавыз кушып ясауны җайга салган. Бүген волонтерлар белән мин дә очрашып кайттым. Фидия Минхаҗиева һәм аның командасы окоп шәмнәре ясау белән 2 елдан артык шөгыльләнә. Узган ел кыш көне алар 3000-гә якын эшләнмә җибәрә ала. Быел 2-3 айда волонтерлар 2150 банк әзерләгән. Моңа 600 килограмм парафин киткән. Күптән түгел генә активистлар шәмнәрне яңа алым белән ясый башлаган. Аларга нарат күркәсе һәм балавыз кушалар. Шушындый ысул белән ясау башка килде. Bir SVO'nun bayasının әнисе әйтте, оказывается, ди, шашка белән дә ясыйлар икән ди. Без инде күп уйлап тормадык, безнең воск бар иде в запасе. Шуның белән без шушындый ысул белән ясадык. Фидия Минхаҗиева командасы шәмнәрдән тыш сугышчылар өчен гигиена чаралары һәм госпитальләр өчен одеяллар да әзерли. Окоп шәмнәрен хәрбиләрнең әниләре дә ясый. Я хочу вручить Ракиге Асхатовне такое вот благодарственное письмо от «Мы вместе». Старый кушаматлы хәрбинең әнисе хәрби операция башланганнан бирле волонтерларга булыша. Свечаларны алдык, вообще хорошо помогает. Блиндажлар да жилы, пешкаларыбыз да бар, все есть. Всем спасибо сказала. Вирус кушаматлы сугышчының да әнисе читтә калмый. Ул активистлар төркемен телевизордан күреп ала һәм аларга кушылырга карар итә. Хәзер ул малае һәм башка сугышчылар өчен җылы носкилар бәйли.
Госпитальда ұзақ қана ятты, мына көптен түгел кетті яңадан. Менің анаскелер беріп жібердім. Шындай рахмет етті барсына да. Вообще, исен саулар, бартайбет. Жеңіп қайсынлар тезірек. Бүгін посылкаларны алу үшін татарин қошаматы сығышы үзі қайтқан ул хәрби операция башланғаннан берле алғы сызықта. Посылки все доходят, конечно, мы очень благодарны всем волонтерам, кто нам помогает. Свечи окопные, конечно, очень спасают там на передовой, потому что греться как-то надо. Вот, греемся окопными свечами, салфетками, сухими душами. Вот эти супы сухие очень нам помогают. Конечно, всем спасибо большое. Соғыш алғы сызықтағы планары турында да біздің тішіру түркіміне сөйледі. Устроим подземный город для раненых. И поэтому вот ездим, просим, строим материалы для постройки этого города, потому что где-то нужно ребятам реабилитацию проходить. Вот, для них строим это. Ширатағы гуманитар ярдәмне озату белән Фидия Хажиева һәм аның командасы янәдән окоп шәмнәрне әзерләүгә керешәчәк. Шушы көннәрдә генә алар тагын 300 килограмм парафин алган. Волонтерлар сүзләренчә, бергә булганда гына җиңеп булачак. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, Яңалыклар. 29 ноябрь Татарстан Республикасы дәүләт флагы көне билгеләп үтелә. Исегезгә төшерәбез, флагтагы яшел төс язның яшеллеген, агы чисталыкны һәм кызылы энергияны, көчне тормышны аңлата. Бәйрәм уңаеннан республиканың барлык шәһәр районнарында чаралар узды. Чаллыда искәрмә түгел, бүген Азатлык мәйданында активистлар республика флагын җәйделәр һәм Татарстан гимнын башкардылар. Тиздән декабрь җиде, димәк кыш якыная, стильле һәм шул ук вакытта уңайлы аяк киеме сатып алу өчен менә дигән мөмкинлек. Чаллыда Белорус аяк киемнәре ярминкәсе Чаллы халкы һәм шәһәр кунаклары өчен, иратлар һәм хатын-кызлар өчен кышкы аяк киемнәренең зур ассортименты. Барлык модельләр дә натураль күннән, төрле төстә һәм төрле үлчәмнәр. Иң мөһиме, теләсә нинди матди мөмкинлеккә. Проблемалы аяклы кешеләр уңайлы һәм сыйфатлы аяк киеме сайлау никадәр катлаулы икәнен беләләр. Белоруссия аяк киемнәре күргәзмә ярминкәсендә ортопедик табаннарда, шнуровкада, липучкаларда бик күп модельләр тәкъдим ителә. Полусапожки из зимней коллекции отлично подойдут для женщин, которым помимо элегантного внешнего вида ценен и комфорт в любую погоду. Данная модель особенно подойдет посетительницам с деформированной стопой, так как имеет полноценную ширину колодки. Модели из зимней коллекции славятся своей герметичностью, так как подошва склеивается методом вулканизации, что называется на горячую. Күргәзмәдә хатын-кызлар өчен дә, иратлар өчен дә теләсә нинди зәвыкка һәм мөмкинлек буенча модельләр табарга мөмкин. Очень хороший, удобный. Предлагаю всем остальным челнинцам, что приходили сюда, детский мир. Мне нужна высокая обувь, именно такая высокая, чтобы на машине можно было проехать, в снег можно было спуститься, так сказать. И тепло, и светло, и все хорошо, удобно. Түрк текстиле турында да онытырга ярамый, моннан тыш бирдә үз киемнәре дә, термобелье да сатып алырга мөмкин. Термобелье – это незаменимый элемент гардероба в зимний период. Комплект специально создан для тех, кто ценит комфорт и тепло. Он изготовлен из 100% хлопка, что обеспечивает отличную терморегуляцию и не вызывает раздражения на коже. Материал сохраняет свои теплосберегающие свойства даже после многократных стирок. Җылы сыйфатлы аяк киемнәре, өске кием һәм түрк текстиле сатып алырга ашыгыз. Күргәзмә Муса Җәлил проспекты 55Б Үзәкрәт сәүдә үзәге, элеккеге балалар дөньясы бинасы адресы буенча эшли. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам һәм барчаларыгызга да яхшы яллар телим. Нина говорит, что друзья плохого не посоветуют. Вклад открыла в Быстробанке под 23% годовых. И вам советует. Быстробанк. 8 800 333 2265. Чай Гульнара. 100% натуральный. Из сырья Индии, Шри-Ланки и Кении. Гульнара. Приходи, я заварил чай Гульнара. Эх, Гульнара, шундый, тәмле чай.